Сейлән дигән зур бәйрәм татар мөхите буенча ныклы адымнары белән атлап бара. Бүген бездә икенче сайлап алу көне. Һәм нәкъ менә бүген без Сейлән фестиваленең финалистларын беләчәкбез. Кемнәр алар булачак? Әлбәттә, мәртәбәле жюри хәлите. Алар белән танышырга вакыт. Бүген бездә жюрида Татарстанның атказанган җырчысы, иң матур, иң гүзәл ханымнарның берсе Алсу Абелханова. Сәламлибез сезне. Сәлемсез. Беренче өлештә без биедек тә, җырладык та, хисләндек тә, моңландык та, һәм икенче өлештә тагы да кайнаррак булыр дип ышанабыз һәм инде уңышлар телибез безнең балаларыбызга. Сәләтле кеше, якты кеше, Илгиз Шахразиев. Исәмсез. Мин балаларга уңышлар гына телим. Каушамасыннар, бу бәйге түгел. Сез барыгыз да инде дуслашып беткәнсездер анда. Без дә сезнең дусларыгыз. Шуңа күрә әйдәгез бергәләп күңел ачык, музыка бәйрәмен үткәрик. Рәхмәт. Һәм Илгиз Мөхәддинов. Мин уңышлар теләп калам. Әлбәттә, сезнең белән бергәләшеп җырлап, биеп, монда утырачакбыз без бергәләшеп. Уңышлар гына. Рәхмәт сезгә һәм уңышлар жюри. Без дәвам итәбез һәм беренче катнашучыны каршы алабыз. Сәлам, мин Асылъяр. Миңа 13 яшь. Республикабызның бик матур Әлмәт шәһәреннән. 4 яшьтә мине Мирас вокаль ансамбленә бирделәр. Минем җырлы тормышым шуннан башланды. Хәзер мин Әлмәт шәһәреннән инженерлык лицейның һәм музыка мәктәбе фортепиано бүлегенең 7нче сыйныфында укыйм. Шул ук вакытта җыр һәм бию белән шөгыльләнәм. Уку, фортепиано, җыр, бию бер-берсе белән үрелеп бара. Репертуарымда күбрәк моңлы классик җырлар, татарча, русча, инглизчә, французча җырлыйм. Күп кенә республика һәм Рәсәй, хәтта халыкара конкурсларда катнашам. Сәләм фестивале минем өчен яңа тәҗрибә. Фестивальдән югары үсеш, жюриларның бәясен һәм әлбәттә җиңү көтәм.
Ошмыша син түзіп қора асыл яр жырлағанда. Дип әйтәс килә, шуннан да канатлар барлыкка килә башлый әлеге җырларны тыңлаганда. Сезнең барлыкка килдеме соң? Әйе. Әйдәгез. Менә мин һаман да хисләнеп утырам. Беләсезме, менә бу очракта әйтәсе килә, беренчедән җыр шундый әйбәт җыр, матур җыр сайланган, шундый матур һәм шундый тирән, һәм сезнең тавышыгызга бик туры килә торган җыр. Минем әйтәсе килә, шул хәтле музыкаль, шул хәтле сезнең тембрыгыз бай, табигатьтән бирелгән тембр, тирән, шундый беләсезме, үзенчәлекле, матур, һәрбер хәрәкәт дип әйтикме инде үз урынында. Форма, җырның формасы уйланылган. Бер сүземдә юк бүтән, чөнки шул хәтле матур, шул хәтле моңлы, үзегез шул хәтле мөлаем. Менә миндә бер җирдә даже менә күз яшьләр якын булды, тыелдым. Менә бу бик ценный әйбер. Менә минем уйлавымча сезнең потенциал бик зур. Рәхмәт, бик зур. Илһамланып сөйләвегездән без үзебездә илһамланып киттек, Ой, Алсу ханым. мин шундый хисләндем. Син бик гүзәл, бик шибәр, тыйнак. Син 13 яшь әле ул шундый матур яшьләрегез сезнең, әйме? Син бик матур җырладың, синең тавышыңның тембры үзенчәлекле. Мин хәтта бәлки Алсу Сафина җырчы бар бит, менә әзрәк кенә шуның тавышына да шаттым. Менә әзрәк кенә сүзгә, менә син күзләргә карап сүзләрен әйт, яме? Бу тәнкыйть тә түгел, бу әзрәк кенә шундый бер киңәш. Сүз, монда сүз. Һәм мин килешәм, кыйгак дигән безнең казлар, алар кыйгак дип казлар кычкырмый. Алар кыйгак, әйме? Һәм Венера апа, моны һәм автор, шушы җырның авторы, моны композиторы, моны уйлаган һәм моны тапкан һәм шул кыйгак дигән сүзне бәлки кыскарак кирәктер, бәлки. Ярармы? Ярар. Булай бар яктан да килгән. Рәхмәт. Рәхмәт. Беренчедән миңа бик ошады. Менә коллегалар бүтән сүзләрне әйткәннәр, барысына да кушылам, һәрбер сүзләренә дә. Тембрыгыз бик матур. Бик матур. Рәхмәт. Ләкин тавышыгыз әз генә арттарак торасыман шикелле, безгә шулай итеп күренде. Әзрәк алгы позициягә чыгарга кирәк. Алгы позициягә чыгарга кирәк әз генә минемчә. Име? Елмаю белән. Елмаю белән әз генә шул хәтле. Җылытып әз генә. Бу барыбер классик әсәр, шуның өчен бу шуннан да бер үк ташлы күрмәгәс академ вокал ягыннан карап да. Бу сезгә бернинди зыян китермәячәк. Искиткеч. Миңа бик ошады. Рәхмәт сиңа. Асыл яр бизәгән өчен безнең бәйрәмебезне, безнең фестивалебезне һәм инде безгә шундый илһам чыганагы янәдән биргәнең өчен Асыл яр затып алабыз сине. Рәхмәт. Мин Язилә, Татарстанның иң матур шәһәрләренең берсе. Яршалыдан, Адымнар гимназиясендә белем алам. Миңа 12 яшь. Иң беренче тапкыр сәхнәгә 7 яшымда чыктым. Мин Габдулла Кариевның чыгуы булуы белән горурланам. Артист булу хыялы бәлки шундандыр. Укытучым Диләрә Асхамовнага рәхмәтем чиксез зур. Күп еллар аның канаты астында профессиональ вокал белән шөгыльләнәм. Буш вакытым булуга кулыма китап алам. Бассейнга йөрим. Гаиләдә мине тәмле тамак диләр. Шоколад тундырмасын бик яратам. Хыялый кыз мин, ә иң зур хыялларым Сәлән фестивалендә җиңү. Дәртле килергә яры файдалы бер басалы. Бу шатлыклы минутларың соңгысы булмасалы. Басалы, тупыр басалы. Матур басуларым белән күңелләрне ачалы. Басалы, кара әле артыңны. Аякларым ирексездән сиңа гына тартыла. Ак төсице күлмәгем
Ала жиді белән киремін деген иде. Ай, ай, ай. Бас әлі, тұпыр бас әлі. Матыр басуларым белән күңелләрне ашәлі. Бас әлі, қара әлі артыңа. Аякларым ирексіден сиңа ғана тартыла. Bazarlarga barayım iken, hürmeler alayım iken. Ay, ay, ay. Sina gana yarayım iken, yalnızıp kalayım iken. Ay, ay, ay. Bas elle, tıpır bas elle. Matır basularım belen küngüllerine aşelle. Bas elle, kara elle артыңа. Ayaklarım ireksiden sina gana tartıla. Bas elle, tıpır bas elle. Matır basularım belen küngüllerine aşelle. Bas elle, kara elle артыңа. Ayaklarım ireksiden sina gana tartıla. Инде минемчә әлеге җыр балалар авызыннан да ишетелгәч, классикага әверелә башлады дип әйтсәк тә мөмкин. Нинди хисләр, кичерешләр, Илгиз әфәнде? Язилә, афәрин, бик матур булды. Кәчтүмең матур, йылмаюларың матур, җыр да бик матур. Әзрәк кенә миңа менә бу синең озын ноталар бар. Эме? Шул ноталарда вибрато бәлки җитмидер. Менә гафу ит, мин әзрәкне тәнкыйтьләп алам инде. Укытучыгыз белән уйлап карагыз. Гел туры тавыш бер тапкыр ул рөхсәт ителергә мөмкин. Икенче тапкырда рөхсәт ителергә мөмкин. 3 тапкыр ул uzun notlarında minimşe bir 10 tapkır yankırıdır, 15 tapkır. Onunçısında indi çıktır belki ışıp getirge teyiş gibi vibrato bulurga teyiş ol tavuşta. Abulay barısı da bik mena şadı. Әйтәсем килә нәрсә? Синең бик тирән, матур тавыш, әйме богатый тембр. Мен синең меццо-сопрано дип әйтер идем. Үзем дә меццо-сопрано булганга, мин меццо-сопрано тавышларын бик күзәтеп торам һәм яратам. Әмма дә ләкин менә шушы җырны сайлагансың икән, әйме? Ул бит җиңел җыр. Бас әле, әз генә җиңеләйтерим мин. Менә теге тавышың көчле булганга, әлбәттә инде синең итеп көчле җырлыйсы килә. Ә мин әз генә кайбер җирләрендә җиңелрәк җырларым. Бәлкем бас әле, әз генә ритм биреп, йомшартып тавышыңны әз генә җылытып дип әйтик инде. Бәлкем йылмаеп торсын ки син йылмаясың. Әгәр дә сине күрмәсәң, тавыш йылмаймый сыман. Менә син үзең дә ишеңнән дә йылмаеп җырласаң, әйме? Җиңелчәрәк. Бас әле дип. Бәлкем сиңа үзеңә дә җиңелрәк булыр иде. Тембр белән әгәр дә уйный белсәң син, менә әкренрәк тә, көчлерәк тә, йомшаграк та, менә шулай гибче була белсәң, тагы да матур була. Шуңа күрә син молодец, материалың бик әйбәт, уңышлар телим, чыгышың бик матур. Ошады. Бигрәк җитдиләнеп киткән идегез, Илгиз. Әйе, менә форма ягыннан да дөрес әйттеләр, менә һәрбер теге җиңелрәк теләк шундый бар, менә җиңелрәк шул теге дигән җирен чыннан да гомумән бөтен нәрсә бик яхшы. Subhanallah, бик яхшы бөтен нәрсәне булдырдыгыз җырна да турына да, ләкин сезгә 12 яшь, мин сезнең белән теге олы кеше белән шикелле сөйләшәм, форма дигән әйбер бар, һәрбер җырның үзенчәлеге, башы, уртасы һәм ахыры.
Һәм киләчәктә дә менә шул әйберләрне онытмагыз. Курыкмагыз, каядыр ничектер тынышрак, тыйнаграк, каядыр теге барлык теге тулган тавыш белән, тулы дыхание белән җырларга. Менә шул гына. Шул гына. Рәхмәт сезгә. Ул бары тик бизәтеп кенә җибәрә бөтен композицияны. Композицияны бизәп җибәрергә мөмкин, ә инде безнең тапшырыбызны ул Язилә инде бизәп җибәрде. Рәхмәт сиңа, Язилә. Рәхмәт. Рәхмәт, затып калабыз. Уңышлар сезгә. Ә без Илназ Харисовны каршы алабыз. Мин Илназ Харисов, Татарстан Республикасының Ак каласы Яршаллы шәһәреннән 29 номерлы татар гимназиясында белем алам. Шул ук вакытта Салих Сайдашев исемендәге 6-нчы музыка мәктәбенең вокал һәм баян бүлекләрендә дә яратып музыка серләренә өйрәнәм. 3 яшемдә Габдулла Тукай әсәрен ятлап, тәүге тапкыр сәхнәгә чыктым. Шуннан бирле сәхнә кешесе инде мин. Иң зур уңышларымның берсе дип Татар малай конкурсында җиңү яулавымны саныйм. Һәм татар гаиләсендә тәрбияләнеп, дусларым, туганнарым белән татар телендә иркен аралаша алуым белән горурланам. Киләчәктә җырчы баянчы булып, Казанның зур сәхнәләрендә чыгыш ясармын дигән хыял белән яшим. Иділгейнің бойларында ақшарлақлар тауша, шатшыр болып ишетіле йөрәкләрнең қағыша. Шатшыр болып ишетіле йөрәкләрнең қағыша. Бибез, биебез, яратқан кибіз, яқты күн әурлі бізген Татарстан гүліміз. Бибез, яратқан кибіз, яқты күн әурлі бізген Татарстан гүліміз. Безнең байлык баралдан иген үскен киң кырлар. Без бием икән биесен, без җырламый икән җырлар. Без бием икән биесен, без җырламый икән җырлар. Бибез, яраткан кибез, якты көн әверле безгән Татарстан гөлебез. Бибез, яраткан кибез, якты көн әверле безгән Татарстан гөлебез. Яраткан кибез, якты көн әверле безгән Татарстан гөлебез. Бибез, яраткан кибез, якты көн әверле безгән Татарстан гөлебез. Илназ, бигрәк төз басып торасың син шул хәтле. Бу теге шун биючеләр кебек аның янында мин ничек артист бит. Илназ молодец. Шунында аз гына хәрәкәтләр җитмәде башында безгә. Чөнки син шулайтып дип башлаган идем. Менә вокал ягыннан мин сиңа бернинди теге сүз әйтә алмыйм. Бу хәзер бу яшьтә егетләргә бик теге авыр чак дип әйтә алам, чөнки үзем кичергән көннәр булды шундый, диме? Һәм тавыш үзгәрә хәзер һәр көн саен төрлечә булачак. Бар тик саклап кына хәзер киләчәктә дә әкрен генә җырларга бик югары ноталарны алмаска инде, диме? Уңышлар молодец, бөтен нәрсә бик яхшы, миңа ошады. Рәхмәт. Миңа ошады. Илгиз абыйның сүзләрен кыскача әйтеп әйткәндә, туры карап яшә, сула. Яша сулай ярат. Тур, яша сулай ярат. Бик матур булды, үзең дә күңел ачтың, үзеңә дә рәхәт булгандыр. Безгә дә рәхәт булды. Безгә дә рәхәт булды. Тавышың яңгырап тора. Шишмә кебек шелтери тавышың, биеп тә алдың. Әле миңа ошады син сүзләрен әйткәндә, дип җибәрдең, менә теге үзебезчә татарча, биебез, шундый матур киебез. Менә барысында менә сине хәзер үк сәхнәгә чыгарып, кеше алдында зур майданнарны куандырырлык итеп
синде күбесен аңлап һәм синдә ул табигать буенча бар. Шуңа күрә афәрин, рәхмәт. Bütün нәрсә шады, биюләреңдә урынны, тавышыңда матур. Менә бу җыр балаларга да, менә безнең чарага да бик туры килә дип әйтәсем килә. Дәртле җыр, синең тавышың шундый звонкий, әйме? Менә шушы нәрсәне саклап калырга әлбәттә җиңел түгел, дөрестән дә хәзер шундый вакыт. Әмма дә ләкин мин сиңа телим, менә шул тавышыңны саклап, байытып, тагын киләчәктә яңа җырлар тудырырга. Молодец. Рәхмәт. Ишеттең? Эшлибез. Ярар. Уңышлар. Теләп калабыз һәм затабыз. Зәлинә Шакированы каршылыйк. Сәлем, минем исемем Зәлинә, миңа 11 яшь. Мин таныклы Шакировлар нәселеннән. Шуңа күрә бәләкәй чактан Илһам бабай җырларын тыңлап үстем. Мин өйдә дә, урамда да, машинада да гел җырлыйм. Әтием аз гына тынычлык теләп, мине Ярчалы шәһәренең 13-нче татар сәнгать мәктәбенә укырга җибәрделәр. Ләкин буларга булышмады. Мин тагын да күбрәк җырлый башладым. Өстәвенә фортепианда да уйныйм. Айруча миңа татар классик җырлар, академ җырлау якын. Минем зур горурлыгым татар җырын Рөстәм Абязов җитәкчелегендә оркестр белән бергә башкаруым һәм Мәскәүдә татар җырын яңгыратып югары бәя алуым. Сәйлән конкурсында катнашырга минем хыялым иде. Хыялымның тормышка ашуына мин бик шат. Киләчәктә тормышымны музыка белән бәйләргә һәм нәселебезнең лаеклы дәвамчысы булырга телим. Basatla bahar yaş şiir üstüne umarsa yaşağa horaz umarsa yaşağa umarsa yahoğa umarsa yasoza sabah umarsa yaşağa, umarsa yahoğa, umarsa yasoza sabaha. Basatla mıkıbık kın kurışta şağa sablık ilya tizra umarsa yakıbık umarsa yakıbık umarsa yakıbık tizurla umarsa yakıbık umarsa yakıbık umarsa yakıbık tizurla. Umarsa yapıktız usıp şağa bir kafana yaşı turaya umarsa yapıktız boşana sahiye umarsa yasoamaya umarsa yapıktız boşana sahiye
Үзе дә Умырзая сыман аппақ, саф, барлыққа келді, безне шатландырды. Алсу ханым, сезнең күзләрегездән күрәм. Зәлинә, менә сиңа 11 яшь, әйеме? 11 яшь булуына карамастан, сезнең тавышыгыз шундый, ничек әйтим, бай, шундый тирән, сез үзегез бик хисле, җырга инде бөтенләй чумып киттегез, безне дә алып киттегез үзегез белән. Рәхмәт сезгә, бик моңлы, матур башкардыгыз җырны. Һәм инде минем уйлавымча, бөтен нәрсә үз җирендә, бөтен нәрсә бик матур әйбәт булды. Рәхмәт Визур. Миңа ошады. Образы, аның турында инде күбрәк Илгиз Шәһрәзиев әйтер дип уйлыйм. Образың бик матур, елмайып торасың. Жырлаганда бик матур жырладың. Мелизмнарың бик қызық. Жырның барбыр булырга тиеш. Менә башы, әйме, карагыз, Умырзая чыга. Менә уртасы, бәлки бер төрле катырак, эмоциональрак жырларга кирәктер. Азагында, азагында анда гомумән Умырзая сула моңаеп, әйме, тагын бер төрле әзрәкне краскалар белән уйнап алырга кирәк. Чөнки менә bir төрлерәк булды тавыш. Булай барысы да тигез булды. Бик матур булды. Рәхмәт. Рәхмәт Визур. Илгиз абый Мөхетдинов. Сәлем. Менә җырның икенче куплетында ничектер ачыбрак җырлый башладың. Миңа шул вакытта ошады. Башында ничектер теге артарак тавыш идерсең, шундай теге глуховатый булды, эме? Шунысы сизелде һәм җырның башында бик серьезный идең син башта. Бик серьезный әйтәм, бу эзлимесең, тавыш эзлиме теге нәрсәдә шундыйрак. Аңа җитдилек килешми, әйме? Аңа җитдилек килешми. Җитдилек килешми, син елма бигрәк матур шул хәтле карасың аны. Шул үзе чәчәк Умырзая шикелле басып тора бит ул, әйме? Үзе чәчәк. Менә шул вакытларын гына миңа үзем өчен аңлап бетерә алдым мин. Булай сиңа киләчәктә дә әлбәттә тагын уңышлар телим. Рәхмәт. Сезләргә өчен рәхмәт бик зур. Зәлинә, балкып торасың, сез атасы да килми сине чынлап. Ләкин нишәтәсең инде, нәтиҗәләрне көтәсең. Рәхмәт. Без Иван Пугачевны чакырабыз. Барыгызга да сәлам. Мин Иван Пугачев. Миңа 13 яшь. Үзем Казаннан. Мин 69-нчы мәктәптә укыйм. Яраткан шөгыльләрем җыр һәм театр. Күбесенчә татар халык җырларын башкарам. Рус телендә дә җырлыйм. 8 яшьтән театр студияләренә йөри башладым. Хәзерге вакытта Константин Хабенский студиясе үзәгенә һәм Апуш балалар театр студиясенә йөрим. Вакытым тыгыз булса да, икесенә дә йөрергә тырышам. Киләчәктә артист буласым килә. Сәйлән телевизион фестивалендә дә көчемне сынап карарга булдым. Garmon
Нигә шишмисең ул аны? Уйна гармон уйна әйдә җанда хисләр уянсын әйдә гармон әйдә уйна көзләрдә куансын җырлар тыңлап юансын уйна гармон уйна әйдә җанда хисләр уянсын әйдә гармон әйдә уйна көзләрдә куансын җырлар тыңлап юансын җырлар тыңлап юансын Опа! Әмің оның күкрәгеннән шыға дип әйтергә мөмкин. Ничек Илгиз, алмашуса, энергетика. Шәп бит, бит. Ничек, нинди фикерләр, нинди уйлар, нинди кичерешләр? Иван, достым, син афәрин, син маладис татарча әйтмешли. Беләсеңме, менә мин гел сокланам шундый кешеләргә, менә тавышы бар, елмаюы бар. Барысы да яхшы инде, син инде... Кызгыга коррап, гел шундый кешене күрәм дигән. Юк, әле хәзер Иван турында. Менә барысы да ошый, менә син инде, ул инде сине җәлеп итте, тик хәтта шундый номерларда, шундый артистлар да тагын шаккаттыра алалар. Менә шулай итеп ачып, анда гармон. Менә беләсең, бу шәпкә өстәмә тагын шәп һәм шушы номерны уйлап чыгарган кешегә сиңа, остазларыңа, әти-әнеңә афәрин генә. Рәхмәт. Ул әле хәзер дә тик кенә тора алмый. Һаман теге инерция буенча дәвам итә. Шулай бит. Иван, менә беренчедән шул хәтле дәртле, шул хәтле эмоциональ, молодец. Менә синең эштә булган бөтен эмоцияларың безгә күчте. Һәм инде баян в кустах дип әйтик. Баян в кустах бик көтелмәгән җирдә шундый бер ниндидер үзенчәлекле көтелмәгән прием булды. Шулай ук сиңа сакларга инде менә үзеңнең 13 яшеңдә яме саклап калырга менә шушы истәге ноталарыңны, шул ломка дигән әйбер башлана бит инде. Яме шуңа күрә син сакланыбрак кына, матур гына шулай вокаль дәресләреңне алып бар, сак кына әйтеп, һәм инде әлбәттә үзеңә килешле репертуар сайла. Әйме? Менә шул вакытта инде әлбәттә киләчәгең зур булачак. Мин сине котлыйм, бик матур, рәхмәт. Онда бөтенсе Ваняга якты киләчәк артист тормышы юрыйлар. Ә синең үзеңнең артист буласың киләмсең? Килә. Кичкенәдән артист буласым килә иде. Була. Минемчә сиңа булар бу кешеләр киресенчә канатлар бирер дип ышанып калабыз. Илгиз абый. Алла бирсә. Мен әйтәм, чыкканнан ук Иванның камзолы ябык иде, мен әйтәм, нәрсәдер булачак дип була утырган идем. Нигә шишмим гәйнем? Бии, ләкин ниндидер хәрәкәт бирми ул аңа дигәнем. Бик яхшы килеп чыкты. Шуннан да гармон текә килеп чыкты ул җирдә. Bütün номерыңда, җырыңда яхшы, үзеңдә бик характерный, име, һәрбер биюләрен карап торуларың, име, уйнау, менә бик яхшы. Миңа шул тональность җырның көйнең тональности югары дип уйлап утырам мин барыбер. Теге кайбер җирләрдә ничектер кыскалап җырлаган шикелле булып чыкты минем өчен. Югарырак түгел идеме сиңа? Юкмы? Әйбәтме? Безгә шулай ишетелгәнме соң инде? 13 яшендә генә шунсын гына куркам, теге бик югары алырга кирәкми. Алла бирсә, менә шул бер генә ныгыгач, ишетелә инде сөйләшкәндә дә синең инде ирләрчә килеп чыга. Шуның өчен генә әйтүем, былай бөтен нәрсә урынында иде. Молодец. Афәрин, сиңа Иван, дөресен генә әйткәндә Шаян ТВда бер Ваня бар инде. Ул хәзер әзрәк кенә калтырап куйгандыр дип уйлыйм. Рәхмәт сиңа, сезгә бик зур. Затып калабыз. Иван Пугачев, белеп калыгыз. Сезгә дә рәхмәт. Молодец. Әдилә Ишалинаны каршы алабыз. Сәлам, дуслар. Мин Әдилә Ишалина, яр шаулы кызы. Миңа 12 яшь.
Кішкене шағымнан ук мұңлы таттар дүниясында өстім. Әтием де, әби бабайым да, апам да бик матур итеп жырлыйлар. Мин 2-ші таттар гимназиясында һәм 13-ші сәнғат мәктәбендә белем алам. Күп кенә бәйгеләрдә катнашып, республиканың данын якладым. Сәйлән фестивалендә катнашырга укытучым Ләйсән Сәлимҗан кызы тәкъдим итте. Һәм мин сәләтемне сынап карарга булдым. Миңа бәхет елмайыр дип өметләнәм. Taşlap gideyim, nişik yalnız idim, sen boyunda uzken dallarını. Ağa şişmelerde, bilmem nişlerge de, taşlap gide almamalarını. Gitsem doğan yoktan, şiddet hitapım, yaşar bana gele canına. Şırlıyım tuğan yoktan, şırlıyım sizin haktan. Oyunlarımı bilen bir geller. Şırlıyım tuğan yoktan, şırlıyım sizin haktan. Oyunlarımı bilen bir geller. Şırlar yine de, yılaşırlar yine de, min dallarga tuğan diyerler. Eğer gitsem olar, üyenkler dağlar, gidecekler miňa yerep. Gitsem tuğan yoktan, şide bakıt apam, yaşar mene gele canna dirgelep. Şırlıyım tuğan yoktan, şırlıyım size haktan. Oyunlarımı bilen bir geller. Şırlıyım tuğan yoktan, şırlıyım size haktan. Oyunlarımı bilen bir geller. Busken şuşa, jürneng minber koşa, giderge dip kanat kavana. Kaygı şatlıklarım, şatlık sağışlarım, çiğbermezler tuğan yağımdan. Gitsem tuğan yoktan, şide bakıt apam, yaşar mene gele canna dirgelep. Şırlıyım tuğan yoktan, şırlıyım size haktan. Oyunlarımı bilen bir geller. Şırlıyım tuğan yoktan, şırlıyım size haktan. Oyunlarımı bilen bir geller. Oyunlarımı bilen bir geller. Oyunlarımı bilen bir geller. Әдилә, мин һәрбер балага чыгып үземнең мәхәббәтемне аңлатырга әзер, чынлап. Һәм бу ихластан, һәм бу чын күңелдән әйтәм. Рәхмәт Роберт абый Миңнуллинның шундый матур җырын безгә бүләк иткәнең өчен. Сиңа бик килешеп тора бу җыр, һәм инде әлбәттә бөтен нәрсә шулай уйланган, кыяфәтләрең, күлмәгең, елмаюың бик мөлаем үзең. Һәм инде мин рәхәтләнеп тыңлап утырдым.
Әгәр дә инде киңәшләргә килсәк, әйтер идем, үзеңне әз генә иркенрәк тотырга кирәк сәхнәдә. Син бөтен хисләреңне бирелеп җырладың, молодец, ул күренеп тора, бик эмоциональ, әмма дә ләкин зажалась әз генә. Үзең дә сизәсеңдер, әйме? Менә бу җирләр әз генә күтәрелгәч, менә шулай напряжение була, әйме? Иркен генә, менә син бит туган як турында җырлыйсың, шуңа күрә иркенләп, сулыш алып җырла, һәм инде ул вакытта тагын да матуррак килеп чыгар дип уйлыйм. Уңышлар сиңа. Рәхмәт. Алсу исеме турында гадәттә үзе усал, үзе сөйкемле дип әйтәләр. Усал түгел. Бик ягымлы һәм сөйкемле. Рәхмәт. Илгиз Мөхәддинов. Мин Алсуның сүзләренә бары тик кушылам. Шул дулкынлануны киләчәктә син үзең сиңа булышачак ул. Тавышны ничектер яктырак күрсәтергә, дыханиены ничектер янәдән булышып торырга астан. Һәм менә шул куллар да җиңеләеп китә, аяклар да менә шулай итеп киләчәктә барыбер ничек булса да бер юлга бастырачак ул менә. Вокал ягыннан әйтәсем килгән иде. Форма, моңа хәтле дә әйткән инде. Форма булырга тиеш, бер дыханиены бер фразага хәтле нитрә бетерергә, әйме? Шунсын карап алыгыз син карашын киләчәктә дә. Шул берничә җирдә өздереп дыханиены алсаң, әлбәттә югары нотадан ничектер югалыбрак кара шикелле динамик бетә. Уңышлар сиңа. Молодец, бөтен нәрсә матур. Миңа ошады синең халыкчан итеп башкаруың. Ул синдә бар, әле 12 яшь, әле син аңлаячаксың, әле эзләячәксең, үзеңнең тавышыңны табачаксың. Миңа ошады син аста дагын, әле тавышың бик аста ни түгел, каты түгел, тик син аны барыбер тотасың. Өстә дә сиңа әзрәк йомшаграк, бәлки кирәктер, шүт кенә йомшаграк кирәк. Тик барыбер син ничектер халыкчан башкарасың. Менә юлың миңа ошады. Безнең андый тавышлар соңгы арада сирәк менә шундый халыкчан. Мин монда язганмын, бу шын мәгънәсендә башкару булды. Менә җырны син башкардың. Айрым рәхмәт әйтәсем килә. Сөн буйлары дигән сүз булды. Бу инде безнең Роберт абый Актаныш якларынан булгач, мин үзем Актаныш районы Ахун авылында тугызды дип әйтә алмыйм. Түгел инде ул Актаныш Башкортстан. Шул Актаныш районы белән чиктәш районнан. Мин Актаныш турында сөйләйм сиңа, Розаль. Актанышлар. Шул яклар инде, сөн Шул буйлары. яклар, сөн яклар. Шуңа күрә бик матур җыр, миңа бик нык ошады. Укытучыңа, үзеңә бик зур рәхмәт. Рәхмәт, рәхмәт. Минемчә, колак салырсыз дип ышанып калам Әдилә әлеге сүзләргә, һәм инде озатып калабыз сезне. Рәхмәт. Каршы алабыз Динә Хәбибуллина. Сәлам, мин Динә Хәбибуллина. Миңа 11 яшь. Казан шәһәренең 149-нчы татар лицейының 5-нче сыйныфында белем алам. Мәктәптә фәннәр үзләштерү белән бер рәттән. Иҗат итәргә дә вакыт табам. 6 яшьтән 22-нче музыка мәктәбендә укый башладым. Инглиз түгәрәгенә йөрим, сәнгатьле итеп шигырьләр сөйлим, рәсемнәр ясарга өйрәтәм. Репертуарымда күбрәк моңлы татар халык җырлары яңгырый. Киләчәктә дә мәктәп тормышы белән иҗатны бергә алып барырга, хыялларымны тормышка ашырырга, халкыбызның хәзинәләрен халыкка җиткерергә телим. Шаян ТВ балалар телеканалы игълан иткән Сәйлән фестиваленә үтсәм, сәләтләремне күрсәтү мөмкинлекләре тагы артыр. Максатка таба якынайыр идем. Bulamay, 'Ул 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 'Ul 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 '
kalmasın. Kay jirlerde bulsak yaxşı bulib, saqlanmagan kişi kalmasın. Saqlanmagan kişi kalmasın. Saqlanmagan kişi kalmasın. Dine senin tavuşunda nindi sihir vardır olayım, lakin ağzını açıp ton kaldırıp tınlata tırgan senin tavuşun dürüsünü aytkanda jürida nindi hisler kaldım iken İlgiz. Nişke billi kız girip çıktı. Vallahi aytım Xudayım bik matur tavuşum. Рәхмәт. Şunday ezgine bizni transka da alıp gitti şekilde deyip seyiltiyildim ya. Ekrine şunday muzika başlandı. Anaranın tavuşu. Barsı da bik yaxşı menimçe. Nindidir qavşu elbette var da indi. Onun turunda aytası da yok indi bugünkü gündə. Kübrek tavuşunu çıgar. Bik matur senin tavuşun. Рәхмәт. Xalık arak şunday, xalık şan tavuş. Yeme güzelleptir xaman şunda. Şunday matur bizekler bilen, yeme? Bu jir ул моңсу булуына карамастан, әйме? Менә егетләр әйттеләр бит, жирның формасы бар. Ул тавышка гына, жирга гына килгәндә түгел, аранжировкада да. Менә шуңа да игътибар итәргә кирәктер дип уйлыйм. Мин киләчәктә уйлап карагыз әле. Аранжировка башланды салмак кына синең, име? Ә миңа менә нишләптер икенче, өченче куплетта ритмны ишетәсе килде. Менә anlarsın. Azgına ritmni qo'shib jiberga kerak. Chunki men qarab turam, sening o'zingning de xulqing bek shunday dardli qizga o'xshagansan. Ham endi shunga ko'ra balkim senga yengilroq bo'lar agarda bu jirga, bu aranjirovkaga ritm istasang. Endi jirga kelganda, tovushqa kelganda albatta butunisi o'z o'rnida bek motor, o'zing de bek motor. Rahmat. Рәхмәт. Бик матур җыр, Крәшин халык җырларын яратам. Мин үзем бик күп еллар Сәлам ансамблендә эшләдем. Крәшин ансамблендә. Мин әйтәсем килә, менә мин Алса апаң белән килешәм. Менә беренче ноталарыннан ук без нидер бер интрога кердек, әйме, нидер бер урман, нидер бер серлелек. Ә синең әзрәк кенә бик күп движенияларың булды. Серлелек, ә син ямынды. Синне бас бер генә нидә, әйме, бер генә точкада, әйме, бер генә нуктада. Һәм җырлый башла, әйтерсең лә син каяндыр ерактан җырлыйсың. Халык тавышы ерак гасырлар аша килгән кебек урманнардан. Соңыннан ритмнар китә. Менә ничектер шул әйбер җитмәде. Булай бик матур, бик дөрес, бик халыкчан булды. Кайбер җирләрдә генә миңа халыкчанлыкны әгәр дә без шундый алганбыз икән, шундый жанрны һәм шулай дип уйныйбыз икән синең белән инде теге тыңлаучы һәм башкаручы. Җитмәдеме шул? Менә иште шаярак менә иркенрәк булса, матурак булыр. Бу минем киңәшләр генә. Бу синең әле алда таба булачак. Эзлә үзеңне табырсың. Рәхмәт. Үткәндә күзләренә карап калыгыз әле. Молодец. Якыннан. Афәрин, башта яхшы. Рөстәм Хөсәйнов. Сәлам, минем исемем Рөстәм Хөсәйнов. Миңа 12 яшь. Мин Казан шәһәрендә яшим. 180-нче гимназиядә һәм 21-нче музыка мәктәбендә белем алам. Җырга, моңга, сәнгатькә, гашыйк гаиләдә тугангадыр, кечкенәдән җырларга яраттым. Әниемнең моңлы итеп җырлавын, әтием һәм бер туган Айнур абыемның Тальянда уйнавын күреп һәм ишетеп үстем. Татар, рус, француз, итальян телләрендә җырлар башкарам. Шулай ук футбол түгәрәгенә йөрим, чөнки мин футбол уйнарга яратам. Буш вакытта абыем һәм дусларым белән шахмат уйныйм. Шулай ук YouTube'ка төрле темага видеороликлар яздырырга яратам. Мин бик актив, шат күңелле һәм аралашучан. Яңалыкларга ачык, малайлар һәм кызлар белән тиз дуслашам. Җиңелергә яратмыйм. Шуңа күрә Сәйлән фестиваленә мин бары җиңү өчен килдем.
Yüreğim tuzuna, kara kaşım güzelim, üzgelene uzagim. İsteme bir şiken sayın. Du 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 du. Yaygın kozak dollasa, güzellikten bollasa, büteydi kumili yarası, tançunda nişik barası, büteydi kumili yarası, tançunda nişik barası. Aşık kozak kızına, yüreğim tuzuna, kara kaşım güzelim, izgelene uzagim. İsteme pişiken sayın. Du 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 du. Dostlar, Rüstem Hüseyinов buldu sizin için. İlham деп әйтәс килә инде шуннан соң, шулай иттереп, матур иттереп җырлаганнан соң. Рөстәм, афәрин сиңа, шын егетләрчә. Һәм инде жюридан. Тулысынча әйтеп була инде. Бу беренчедән искиткеч җыр. Просто в десятку. Минем иң яраткан җырларымның берсе бу. Илхам. Минем комментарием әйтәсе сүзем юк. Бүтән нәрсә урынында. Иретәсе дә кирми. Иретәсе дә кирми. Мин бергәләшеп, мин синең белән бергәләшеп җырлап утырдыган идем, дөресен әйткәндә. Бу җыр авыр, моның ритмы авыр, моны улы теситурасы авыр. Сузырга да кирәк, тиз әйтергә дә кирәк. Анда анда шундый ритмнар ниләр. Шуңа күрә, әгәр дә син бу җырны алгансың икән, сиңа бу җыр ошый икән, сез укытучыгыз белән шушы юлдан киткәнсез икән, сезгә байрак һәм алга таба йырып барыгыз, алга таба тагын сиңа кызыклы җырлар өйрәнергә, бәлки иҗат итәргә, сиңа уңышлар гына телим. Супер просто. Мин сездән киңәшләр булмаса да миннән киңәш бар. Рөстәм, әйдә инде татар кызы булсын, яме? Татар кызы булсын. Минем әйтәсем килә молодец, минем әйтәсем килә уңышлар сиңа. Чөнки син чыктың да име, без инде балалар булганга көтеп торабыз хәзер нинди булса теге бала тавышы чыгар дип, монда полный ирләрчә менә шулай нык итеп име, күкрәктән чыкты тавышың. Молодец, диапазоныңны үстер. Репертуар бик шулай ук үзенчәлекле. Менә шундый в точку, Илгиз әйтмешле, в десятку җырлар сайласаң, тагы да югары дәрәҗәгә күтәреләсең, Алла бирсә. Һәм инде әлбәттә сиңа уңышлар, чөнки мин синең менә музыкальный икәнлегең әллә каян күренеп тора. Теге җирдә рок-н-ролл да күрсәтте, ул әйе, рок-н-ролл китте монда, күрсәтәл тагын. Молодец, мин рәхәтләндем. Бу бик әйбәт, матур, көчле нокта булды шушы безнең бәйгебездә. Рәхмәт. Рөстәм, татар кызы булсын инде, яме? Татар кызы булсын. Молодец, супер. Жюриның эше башланды, хәзер алар 8 финалистны сайларга тиеш була. Жиңел булмады жюриның эше, ләкин алар нәтиҗәгә килделәр. Һәм инде сез финалистлар исемлеген экранда күрә аласыз. Сайлап алу туры һәм безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. 8 финалистның исеме билгеле.
Сез дә, хөрмәтле тамашачылар, сәйлән тапшыруын карарга онытмагыз. Чөнки матур татар җырлары нәкъ әлеге тапшыруда яңгырый. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.